5 көн дәвамында Кәрим Тинчурин сәхнәсендә композитор Эльмир Низамовның «Кара пулат» операсы куелды. 7 елдан соң музыкаль әсәр сәхнәгә кайтты һәм ул ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгына багышлана. «Кара пулат» операсы Татарстанның мәдәни тормышында зур вакыйга гына булып калмыйча, ислам динен кабул итүгә багышланган чараларга килгән чит ил кунакларына татар тарихы, музыкасы, әдәбияты белән танышуга мөмкинлек тудыра. Легендар шагыйребез Ренат Харис иҗат иткән «Кара пулат» операсының яңартылып куелуы театрыбыз, шәһәребез һәм республикабыз өчен күптән көтелгән вакыйга. Мондый әсәрләребезнең яшәве, сәхнә репертуарыннан төшмәве бүгенге көн шартларында халкыбызның рухи үсеше өчен бик әһәмиятле. Бу әсәр безнең татар халкының борын-борынгыдан килгән зирәклеге, гакыйльлеге турында һәм патриотлыгы турында. Ул үзенең хан кызын берничек тә чит җирләргә кол итеп җибәрәсе килми һәм шуның өчен хәтта янырга да риза, янып үләргә дә мөмкин дигән фикер белән язылган әсәр. Мин аның беренче спектаклен карадым һәм гаҗәеп дәрәҗәдә ризалыгым белән өемә кайтып киттем.